Неге тол болмадым екен? Ник имен болдым екен? Жиллерге бөгілер едім ашы қайғалар көрсем. Қайғы көрмеген аңламай бүгілмәс имен хәлін, имен жиллерге сөйләмей башыннан кешкенлерін. Сөзләр генә юатмыйлар, йөрәктә сагыш булса, китеп кайта алмый торган якының сагындырса. Именне җилләр кайыслый. Юк, сынмам мин барыбер, ашы җилләрдәй бәрелеп, кайгы да бер яралар